Пандемия үз төзәтмәләрен кертсә дә, соңгы елларда дөнья буйлап сибелгән милләттәшләребез белән аралашып яшәү өчен мөмкинлекләр артты. Казан шәһәренең штаб дип аталган креатив индустрияләр резиденциясендә тагын бер ысул тәкъдим ителде. Яңа ысул нидән гыйбарәт икәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белә. Милләттәшләребез белән яңаша аралашу ысулы «Син кая» дип атала. Оештыручылар дөньяның 87 иленнән открытка туплап, 5 континентта 32 татар диаспорасы вәкилен тапкан. Әлеге проектны тәкъдим итү чарасында аның өстәмә чынбарлык технологиясе ярдәмендә ясалуы аңлатылды. Диодлы лампалар дөнья картасы рәвешендә ул планетаның төрле почмакларыннан килгән открыткалар белән бизәлгән. Үзен социаль челтәрләр аша татар малае дип таныткан Ринат Галиәхмәтов җәһәт кенә «Син кая» проектының гамәлдә ничек эшләвен күрсәтте. Зур эш, чөнки беренчедән без хәзер бит хат язарга иренәбез, монда кеше искә төшереп, иремичә язып, төшереп җибәрә. Хәзер мин сезгә күрсәтәм, менә моның җиңел усул дигәнез монда килеп карый торган усул. Менә QR кодын күрсәтәбез, хәзер. QR код чыкты. Паролен күрсәтәм. Хәзер. Менә бер аның урыны бар. Австралиянең Аделаида шәһәреннән җибәрелгән открытка 2 айда 18 көн килгән. Тәбрикләү сүзләрен Франциядән юллаган Әминә Нәбиуллина чарада үзе дә катнашты. Сәламнәр, минем исемем Әминә, Франциядән килдем. Бу минем хәзер. Милләттәшләребезне берләштерү максатыннан шушындый заманча технологик проектлар тәкъдим итү әлбәттә уңай күренеш. Бу инде хаталы атама кызганычка каршы. Ләкин үзе проект әйбәт, шуннан да татарларны берләштерергә кирәк, аларны җыярга кирәк. Бәхәссез, исеме җисеменә туры килү дә бик мөһим. Максатка ирешер өчен милләттәшләребезнең кая баруын түгел, кайда булуын барлыйбыз ләбаса. Әлеге проект киләсе елның кыш ахырына кадәр дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.